яңа җырларының берсе иде. Әле бүген беренче тапкыр яңгырады. Һәм бу җырга мин бик кинәт очраклы рәвештә минем кулыма эләкте. Интернетта башта шигырен кинәт рәвештә таптым. Һәм шигырны укуга ук шуның хәтле минем күңелемә тирән уйлар һәм тирән мәгънәле шигырь шулай бит. Һәм аның авторы сезгә бик таныш җырчының Закир Шахбанның хатыны булып чыкты. Гөлүсә Шахбан. Ул менә шундый искиткеч матур шигырьләр яза икән. Әйдәк зәле аңа кул чабып рәхмәт әйтик әле. Шуннан да менә бүгенге заманада безнең җырчылар менә бик күп кенә минем иҗатташ дусларым җыелды монда. Мин әйтмичә булдыра алмыйм, чөнки без бик нык уйланып калдык. Ни өчен бүгенге чорда бер дә мәгънәсез җырлар, ниндидер такмаклар менә бүгенге көндә урын алды. Эстрадада, радиода, телевидениедә яңгырый. Һәм әлбәттә андый хәл булырга тиеш түгел дип уйлыйбыз без. Уйлап карагыз әле, ретро җырларның арасыннан берәр нинди мәгънәсез җыр бармы? Бер-ике нотага язылган җыр бармы? Юк, әлбәттә. Ни өчен бүгенге заманда менә шушындый җырлар тумый? Без җырчылар, нәкъ сезнең шикелле, тамашачылар шикелле, без шундый җырларга бик мохтаҗ. Һәм әлбәттә менә шушындый мәгънәле, тирән мәгънәле, матур искиткеч көйләре белән шундый җырлар бүгенге заманда да туып торсын иде. Амин, бер үк шулай булсын. Кул чабыйк әле һәм космоска җибәрик әле шул теләкләрне. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде без артистлар, безнең ярты гомеребез юлда үтә. Ләкин шуңа да карамастан, кем кайда гына эшләсәк тә, кем генә булсак та, иң мөһиме Ходай Тәгалә безне һәм сезне өйгә кайтырлык юллардан айырмасын. Шулай бит. Өйдә көтәрлек кешеләребез исән сау булсын. Әткә-иңкәләребез, хәләл җефетләребез, балаларыбыз, оныкларыбыз, дусларыбыз, менә шуннан Ходаебыз айырмасын бер үк. Алдагы җыр шулай ук яңа җырларының берсе булыр. Өйгә кайтыр юллар бар әле. Аллага шөкер, сезнең дә булсын, һәммәгезнең дә. Biz şiyası rizq bitmegəndi, biz işesiz sular var ələ. Əldə şükür min şakramlar ura, üyə qaytır yollar var ələ. Əldə şükür min şakramlar ura, üyə qaytır yollar var ələ. Türlü jirdə yerdə bezne yazmış, hər birimiz nider maytara. Eşten arıp dol çıqqanda bizni icılısı tartıp qaytara. Eşten arıp dol çıqqanda bizni icılısı tartıp qaytara. İdə kütə gaylə uşaqlara, hələl biz balalarabız. Ey Xudayım, kisə kürmə biruk, ügə alıb qaytar yolabız. Ey Xudayım, kisə kürmə biruk, ügə alıb qaytar yolabız. Na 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 na. Şunda kiştik bәхет белән тула, сөю белән тула ялларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Эй Ходаем, шатлыклардан түшә, өйгә алып кайтыр юлларны. Өйдә көтә гаилә ушаклары, хәләл без кыз һәм улыбыз. Эй Худайым, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтар юлыбыз. Эй Худайым, кисә күрмә берүк, өйгә алып кайтар юлыбыз. Шуннан да кадерле дусларым,
iң мөһиме Ходай Тәгалә сезне исәнлектән, тигезлектән аермасын. Акчасы да булыр, байлыгы да булыр. Иң мөһиме исәнлек кирәк, шулай бит. Һәм әлбәттә инде үзенең ярдәменнән ташламасын, үзенең рәхмәтләрен яудырсын. Исәнлектә, тигезлектә яшәргә язсын һәммәгезгә дә. İdəfdə ailə uşaqlara, ailəli biz balalarımız. Ey Xudayım, kisək türmə bürük, İgə alıb qaytar yolabız. Ey Xudayım, kisək türmə bürük, İgə alıb qaytar yolabız. Ey Xudayım, kisək türmə bürük, İgə alıb qaytar yolabız. İgə alıb qaytar yolabız. İgə alıb qaytar yolabız. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, oh, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Кызлар, китмәгез инде. Бөтенесе күрсен инде шундый. Менә минем иҗатташ дусларым. Кул чабыгыз әле аларга. Алар да нәкъ шулай минем шикелле янып, пешеп сезнең өчен хезмәт итәләр. Нурзадә, Фәридә Алсу дуэтының Фәридә. Һәм әлбәттә минем якын дустым Лилия Муллагалиева. Алар барысы да минем якын дусларым. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт килүгезгә. Рәхмәт кызлар.